Мәдәниятне халыкка. Бөгелмә районында Татарстанда беренче күчмә мәдәният йорты эшли башлады. Хәзердән башлап артистлар һәм иҗат коллективлары районның ерак авылларына барып концертлар куялар. Һөнәрчелек буенча осталык дәресләр үткәрәләр. Яшьләр өчен кичке дискотека оештыралар. Гадәти автофургонны үзенчәлекле декорация, төсле якты утлар белән бизәп, заманча музыка уен коралларын көйләп куйганнар. Җирле артистларның хәтта кечкенә генә булса да, үз гример бүлмәләре дә бар. Тамашачылар аларның чыгышын алдан ук көтеп торган. Быел бу яңалыкны хакимият ярдәме белән нефтьчеләр гранты ярдәмендә районның үзәкләштерелгән клуб системасы гамәлгә ашырды. Беренче культура обысына күрсәттеләр. Аңа Бөгелмә халкы шундый исем бирде һәм ул халыкка бик кирәкле булып чыкты. Райондагы 65 торак пунктының ярсында диярлек мәдәният йортлары юк. Проект 18 авыл җирлеген клашлый. Анда 3000 якын кеше яши. Он оснащен всем необходимым оборудованием для проведения разноформатных мероприятий. Күчмә мәдәният йортында барлык шартлар да бар. Концерт программасы авыл халкының яшь үзенчәлекләре исәпкә алынып әзерләнә. Подъезды бистәсе күчмә машинада артистларны беренче тапкыр кабул итте. Ул Бөгелмәдән һәм күрше авылдан ярату генә урнашкан. Анда җирле мәдәният йорты бар. Беренче чыгыштардан ул концертны яраттылар. Тагын килүләрен теләделәр. Старые люди не всегда могут даже спуститься до нас в клуб в Березовку, а здесь с доставкой, что значит на дом. Вот. Очень интересные концерты такие. Нужно и чтобы и пожилым людям, и вот таким вот малышам, это ими тоже интересно. Вот пришли с семьей посмотреть. Очень только довольны, только за. Татар, чуаш халык җырлары, рус биюләре, совет чыры хитлары һәркемнең күңеленә хуш килде. Снится мне деревня, отпусти меня не хочет родина моя. Эх, расхорошенький мальчишка. Сокольская Курчаночка халык вокаль ансамбле тарихы уникаль. Бөгелмә иязенең Соколка авылына Курск өлкәсеннән 160 ел элек күчеп килгәннәр. Халыкка рус мәдәниятен, фольклорын, көнкүрешен җиткерәләр. Актуальность этого проекта, она на сегодняшний день очень высокая. Бу проект бик кирәк дип саныйм. Аңа ихтияҗ бар. Авыл кешесенең дә күңелен күрергә кирәк бит. Куәтле генераторы һәм яктырту җыйналмасы булган күчмә мәдәни үзәк теләсә кайсы җирдә, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында эшли ала. Хәтта кырда да дискотека ясарга, видеофильм күрсәтергә мөмкин. Аның мөмкинлекләрен Бөгелмә авыллары халкына бәяләргә кирәк әле. Яңа проект халыкка мәдәни хезмәт күрсәтүдә нәтиҗәле эшләр дигән өмет бар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы.